увидели этот огромный палаточный лагерь. Здесь очень хорошо, здесь свободой пахнет, хочется творить. Это удивительное место, я никогда не видела что-то подобное. Салят ул һәр вакыт белән бер адымда барды. Кешеләр акча түләп белем алалар. Сәер белем бирүчеләрдән. Монда инде вакыт белән сыналган кешеләр килә. Хочется пожелать преподавателям, хореографам, педагогам, чтобы они интересовались тем, что происходит сейчас в хореографической сфере. Любить детей, с добра им желать хорошего. А детям вот хороших педагогов желаю. Ял иткән балалар өчен монда бер-ике көнгә генә булса да килеп, мондагы рәхәтлекне күреп киткән балалар өчен дә мин бик шатмын. Яңа хисләр, яңа тойгылар, яңа кичерешләр күрәбез. Үсеш күренә, мәгънә белән тула. Балалар килә, сыйфатлары арта. Мин бу форумга бикләгәсем килә, бәләкәй чактан мастер-класслар бик кызык. Для меня главное, чтобы им самим было не скучно заниматься тем, чем они занимаются, не из-под палки. Жюри белән сөйләшәсең, аналар белән диалог корасың. Мондый мөмкинлекләр булганда бүгенге көндә салят тудырган мөмкинлекләр, әлбәттә, моның белән кулланырга кирәк. Балаларга биргән кертем, ул киләчәккә кертем. Если вы будете усердны, то вы свернете любые горы.